Моңланып ай нурларында син сазыңны уйнадың. Тыңладым да мин ирексез яшьлегемне уйладым. Ах, терелттең син күңелнең бар күмелгән кылларын. Яңгырап үткән ул гомернең мин авазын тыңладым. Бүгенге көндә мин инде ирекле, лаеклы ялдагы музыкант дип башлады сүзен әңгәмәдәшем замандаш тапшыруының бүгенге чыгарылыш герое, талантлы аккордеонист, виртуоз музыкант Сәйдәш Гарифуллин шаяртуын чынын бергә кушып. Ә бит чынлап торып уйлый башласаң, кулыма беренче тапкыр музыка уен кралы алып уйнарга өйрәнергә керешкәнемә дә инде 6 дистә ел вакыт үтеп киткән. Нәк туган көнемдә әнкәй миңа менә сиңа бер бүләк булсын дип мине утыртты да, гармун тоттырды да, бер ки өйрәтте дә. Шуннан соң мин үземнән башка көйләрне җыя башладым инде. Ишетеп теге үземнән үзем уйный башладым, уйнау китте. Миңа 6 яшь иде ул вакытта. Менә хәзер инде 66, минем быел әле юбилей елым 60 ел инде аккордеонда уйныйм дисәм, инде мин әле булай да пенсионер булып чыгам инде музыка ягыннан да. Менә аннан соң сугыштан минем Сәгыйть абый кайтты. Ул 7 ел Германиядә булган иде. Аккордеон алып кайтты ул вакытта инде алып кайталар иде. Һәм мин күчтем аккордеонга. Аккордеончы булгач, шуңа күрә аның хатыны Гүзәл апа ул әйтте, юк, син баянга музыка мәктәбенә кермә, син фортепианога бар. Чөнки аккордеонның бармаклары ул фортепиано белән бер дип, клавиатурасы дип. Шуңа күрә мин менә рәхмәтле аларга, шулай итеп мине нигә фортепианога буа мәктәбенә инде алып бардылар. Сәйдәш Гарифуллинның нәселе дә музыкаль нәсел. Затлы, сыйфатлы кизләве Шишмә башыда ераклардан килә. Алдагы буыннар, әти, әнисе, апа, абыйлары һәм башка бик күп кенә туганнары да үз заманының төрле дәрәҗәдәге музыкантлары булганнар. Шуңа күрә дә яшь Сәйдәш өчен музыка дөньясы ата-ана каны белән сеңеп кергән зур бер киңлек булып ачыла башлый. Табигатьтән бирелгән сәләт, булдыклылык һәм зур тырышлыкны Буа шәһәре музыка мәктәбендә алган белем белән ныгытып кую чын музыкант, виртуоз булып ирешүнең беренче адымнары булгандыр. Сафура апа белән Фатхил Ислам абый, бу безнең туганнарыбыз, бик музыкаль кешеләр иде. Буадан Казанга килгән сайын, менә шушында хәзерге Тинчурин театры бинасында, ул элек бит әле Камал театры бинасы иде. Шунда килеп, спектакльләр карый торганнар иде. Шул күп вакыт анда спектакльләр Салих Сәйдәшев музыкасы белән баралар иде. Аннан соң алар бик яхшы беләләр, бик теге безнең яктагы
Ortaça itib aytkanda g'ilim kishilar edi. Ya'ni bilimli, gрамоталы kishilar edi ular. Ular bu rayonundagi muzik maktabining negiz soluvchisi kim ekan deb so'rasang, albatta Salih Saydashevni aytirlar edi, uni bilalar edi. Mana shu Salih Saydashev muzikasına g'oshiq kishilar. Salih Saydashev negiz solgan maktabda bo'lganini bila turib, o'zlarining ullarini ular Saydash degan mana qiziqli ham motor ism qo'shganlar. Uni da ular söyleyler edi. Qozan Muzika училищесін tamamlagandan so'ng Saydash Garifullin Abdulla To'qay ismidagi Tatariston davlat filarmoniyasida ataqli jirchi Ilham Shakirov yetaklagan Idil vokal instrumental ijod turkumina muzikant bo'lib ishga o'rnasha. So'ngroq tanilgan jirchi Vafira Gizatulina bilan da ijodiy do'stlikda xizmat etalar. Endi Tatariston davlat filarmoniyasida estrada bo'ligining birinchi mudiri bo'lib turuvi Saydash Garifullinning xizmat yo'lida bir turli istarish aluşları kebek görünüp kalgan. Erik Galimov bilen meni oynarga to'g'ri keldi. Biz o'qidik. Bu muzika maktabida onun bilan birga, ol bayanda o'qiydi. Erik Galimov bizning ataqlı muzikant bo'lib ketdi. Şulay da men bek esim ketdi, meni ko'rib oldi da Eydalida Ilham Shakirovga akkompaniator bo'lib meni olib bora. Men aytdim, qo'ya men endi. Mana Rafqat Gumerov o'qirga ketdi, uni o'rnina kishi kerak deb. Onda Zinnur G'ibadulin bor edi. Mana Erik Galimov, men uchinchi bo'lib biz trio bayanistov deb endi biz ishab Ilhamga o'ynab berdik. Erik armiyaga ketdi, keldi Ramil Koramshin uning o'rnina Ramil bilan aybatgina ishlab berdik endi. Mana shulay mening barlig'i bir 4 yil bo'ldidir Ilham bilan ishlav. İlham abi gastrolga ketar oldidan bir kunda repetitsiya chaqirdi da, shunda kelib kirsam, Erik yanında qarayım bir yigit tura. Anan akkordeonda shunda tura. Qisqasi endi shunda biz birinchi tanishdiganing bilan. Saydash turida shuni aytasim kela, ol mana menga bek ko'p bayanchilar bilan o'ynarga to'g'ri keldi, lekin dursini aytganda bek ol ikki bayan bit ol ikki orkestrni qo'shgan ekan. Anda bir-birini eshitib, ham birinchi partiya, ikkinchi partiya deganday bo'larga tegishanda bek mana men de sening kabi o'ynayman, hatto seni o'zam degan ko'p bayanchilar. Mana Saydash ol yoqdan ol g'aramatni o'ynaydi. Ol shunlab da mana men o'ynab bitirmagan narsalarni tutaraydi deganday. Anları Saydash bilan men mana qonaqxonalarda da bir nomerlarda yashaydik. Ol bek zo'r eruditsiyaliga, ol bit universitet tamomlagan filologiya bo'lgan. Onun bilan konsertdan qaytgach biz hali tezgina yo'qlab keta olmaydik. Shunga ko'ra söylashib turaydik. Onun bilan tiladim endi temaga söylashib bo'lar. Ol tigi to'g'ri ma'nosida da, qo'yiq ma'nosida oynak kishi, ol ish bitartmaydi, ol bek aqlli, tavfiqli yigit edi dedi. Saydash Garifullin Rus klassik muzikaсын, Günbatış hem Şarkı kompozitorlarının da ijodiy asarlarini jintiklab öğrene. Onun köpkırlı muzikant bularak kalıplanıwında bütün dünya tanılıw algan meşhur muzikant zatlar ijadının da ilişi bek zor. Çünki Tatar sahnasında mınday sanatning eli bulganı yok. Ul birinchilerden bulup bara. Tatarda Saydash birinchilerden hem eng töplilerden bulup
татар музыка эстрадасында ул үзен күрсәтте. Ул төрле яктан күрсәтте. Үзен аккордеончы буларак күрсәтте. Ул пианист буларак та күрсәтте. Менә шушындай төрле яктан чын музыкант. Моны бит укып, каядыр консерваториядә укып кына булай иттереп уйнап булмый. Бу чын монда талант кирәк. Монда аны аккордеон дигәндә бит әле ул менә без баян гармонга өйрәнгән инде. Анда баяндар хәзер төне көне анда багыр теге уйнала торган әйбер. Ләкин Фердинең аккордеонның үзенчәлеге шунда ки, анда аппликатура теге бармаклар төзелеше, куюы һәм уйнау ысуллары икенчерәк, ул бөтенләй икенче классикага тартым шушындай ниләре бар аның. Теләсәң, теләмәсәң дә үзеннән үзе шулай килеп чыга. Димәк, ул шактый принципиаль байытты дирим мин. Безнең сәхнәне ул яктан. Сәйдәшкә килгәндә, ул инде аккордеонда ул бөтен дөньяны чиккән кеше инде, ул Европада, тегендә, монда төрле сыйфатлардан да аккордеончы булып, ансамбльдә дә, нидә дә уйнаган кеше төрле җирләрдә. Ул бер яктан чын татар киләрен, татар моңнарын ул үзләштергән булса, ул шул ук вакытта менә классик музыка һәм дөнья музыкасын һәм эстрада музыкасын үзләштергән җегет ул. Менә шул ягы белән ул кыйммәтле, кадерле. Аның халык киләрен һәм Сәйдәш киләрен, Салих Сәйдәшне күзәттем мин. Аның әсәрләренә эшкәртүе, аларны уйнавы, аларны ансамбль белән менә булай итеп халыкка күрсәтү һәм аның эченнән табып мөмкинлекләрен чыгарып, ул булган, аның музыкасында, гармониясында булган мөмкинлекләрен үстереп, алар табигый рәвештә шуларны ясаган кеше менә мин аны ул дип саныйм. Белгән кешеләрне белмим мин. Менә бу ягыда аның бик игътибарга лаек инде. Булай тулаем алганда бу безнең бик күренекле зур музыкант. Бу менә шулай табигый практикадан, эстрададан, музыкадан үзеннән үзе табигый рәвештә үсеп чыккан шәхес. Сәйдәш Гарифуллинның хезмәт юлы кенәгәсендә артист, музыкант дигән язмадан тыш укытучы, педагог, Казан дәүләт университеты тарих-филология факультетының инглиз теле бүлеген тәмамлаган белгеч дигән язманы да күрергә була. Музыка белән бер рәттән ул үзен фән өлкәсендә дә сынап карый. Казанда, Гыйрак, Сүрия, Төркия илләрендә тәрҗемәче булып хезмәт итә. Студентларга белем бирә, фән белгече буларак хезмәт алып бара. Сүзлекләр төзүдә катнаша. Татар теле грамматикасы буенча кандидатлык диссертациясе яклый. Фән ягыннан Вахит Абыйхаковны барыбыз да беләбез инде, профессор мәрхүм.
Ул миңа әйтә, әйдәле син фәнгә дип инде фәнгә. Мин 40 яшьтә генә риза булдым инде, университетта укытып йөрим, аспирантурага керәм инде, искатель булып. Мине Вахит абый җитәкләп алып барды менә Фуат абый Ганиев янына, Фуат Ашрафович дип әйтәбез инде. Аның шәкерте булып, мин 4-5 ел йөрдем инде, укыйсы килми. Әле Фуат абый булмаса, әле мин яклармынмы, юкмы? Әмма ләкин ул төпле Фуат абыйга бик зур рәхмәт. Инде мин шуңа күрә яклап чыктым. Аннан соң инде монографияда язып булды, инде ул булышты инде бик тә. Менә сүзлекләр эшләдем, Фуат абый инде ул сүзлекләр буенча ста аның бүлегендә эшләдем. Бер шул ничә 10 елдан артык безнең Галимҗан Ибрагимов институтында эшләп чыктым. Шуннан пенсияга чыктым. Менә әйтәм бит әле хыялым иректә булу, музыкант булып йөрергә дип инде. Менә шул хәзерге тормыш шулай минем. Сәйдаш төрки теленең, татар теленең теге килеп чыгышларына, аның башка телләргә керүләре турында кызыксына башлаган. Аннары ул туры килгән Абрар абый Кәримуллинга. Фуат абый Ганиевта аспирантурада фән эшләп, кандидат булып, ул нәкъ безнең теге татар теленең тәмеңенә түгел, төзелешен, аның ничектер теге нинди бийеклеген белгән кеше. Үзе шуны карый торгач, Абрар абый юлларыннан кирип китә, Америка индеецларының теле белән кызыксына башлый. Менә ул ягы, ул миңа тагын фән кешесе булып, яңа баштан ачылды дип әйтәсе килә. Менә 4-5 ачыш. Әле аны ачулар әле алда тагы бардыр. Чөнки аңарда энергия, аңардагы теге шул үзе хәзер менә килгән зур улан анда инде ул Америн теге Америка индеецларының тел гаиләлеге дигән шул тема, шул мәсьәләдә ул үзе хәзер кайнап кызыксынып йөри, мәкаләләр яза, журналларда. Ул гына җитми, күрә ул теге бетмәс төкәнмәс дөнья бу. Бу безнең әле татар теле белән ачыла торган, төрки теле белән ачыла торган, менә Америка индеецлары теле дөньясы. Ул анда әле башкаларын да тартасы килә. Менә килде, Җәүдәт әйдә бергәләп, менә синең студентлар белән эшлисең, әйдә студентлар алабыз. Безгә нәкъ теге кызган табага теге йомырка тәбәсен салган кебек кенә килеп чыга. Безнең хәзер институт, прикладная семиотика, гамәли семиотика, ул нәкъ менә бу төрле символларга нигезләнгән фәннәрнең мәгънәсен, бу фәннәр эчендәге төрле мәсьәләләрне өйрәнә торган институт. Менә бит инде тел ул үзе символлар системасы һәм аның мәгънәсен, аның төзелешен, аның кулланышын өйрәнү, һәм шул вакыттан килеп чыгышын, этимология мәсьәләсе. Һәм шул мәсьәләдә безгә фәнни яктан да бу тема бик кызыклы. Сәйдәш бер үзе, ул үзе бер дөнья. Бер Сәйдәштә моң, музыкант, бер Сәйдәштә оештыручы, бөтен дөньяга үзенең моңнары белән татар турында хәбәр бирүче, һәм шул вакытта менә бу бүгенге көндә яңа фән дип әйтеп була. Яңа фәнгә кушылып китеп, шул фәннең киләчәген булдырырга тырышучы олы шәхес. Сәйдәш әфәнде фән өлкәсенә, музыкага, үзенең яраткан аккордеонына мөкиббән киткән кебек, гаиләсендә дә тугрылыклы ир, яраткан әти булып кала. Хатыны Фирдәүс ханым белән 2 ир-егет үстергәннәр. Укып бетердем. Менә кайтып йөри идем мин инде буага. Мөмкин булган кадәр инде. Кайтам китәм, менә шулай йөри. Бер вакыт очраттым буа кызын. Мин белмәдем, инде ул 21-22 яшьтә идеме, студент икән, пединститутта укый. Менә шулай танышып киттек дә күрше урамнан, интернационал ул вакытта, Ефремов урамыннан, мин Роза-Люксембург урамыннан. Шулай танышып, дуслашып киттек дә, аннары өйләнештек дә инде шул 75 елны. Менә 2 балабыз бар инде. Булат, Мурат. Өмір тиз уза шул инде. Әле генә өйләнешкән кебек иде. 75 ел, менә хәзер ничә 36 елмы бергә яшибез. Булай әйбәт кенә инде. Без канәгать үзебез. Әңгәмә барышында Сәйдәш әфәндегә тагын бер сорауны бирмичә булдыра алмадык.
Konser tomosha zallarında, kibetlerde muzika oyun kralı күрсәгез, күңелегездә нинди хисләр туа? Балалар үшін міне ойыншық көрген кебек ұлы болсам да мен көріп соларын шатланам. Әлі былтыр неге барып қайттық әлі Нәжип міне Бәдірдинов белән баяннар, аккордеоннар ясый торган фабрикаға Италияның дөнья мәркәзе инде ул. Шул аккордеоннарны, баяннарны ясый торган фабрикаларда булдык. Италияда безнең өчен ана музейларда булдык, кибетләрен bir yarısı gına şehir, bu adam zorrak şehir, barısı da şunu gına yasap yatalar. Garmun, akordeon. Mene şu oyun karalını kursan, elbette indi barmaklar, kollar özünden özü suzula, anda nişe gaytim indi. Magnit ornuna, magnit sıman tartalar indalar, kolla alarını alası kele elbette. Форум біткеннен соң біз Оттавадан Торонто университетіне yol тұттық. Әлбәттә, жеңіл машиналарда. Менің өзім білән Сәйдәш Гарифуллинның музыкасы yazılған бірнеше кассеті бар еді. Шунда ұзын yolны қысқартыр үшін кассетаны машинаға қойдық та, менің білән канадалылар бара, ондағы посольстводан, һәм тағын бірнеше кіші. Қойып жібердік, бұлар тыңдайлар. Бұл нинди музыка дейлер. Мәйтен бұл татар музыкасы. Татарлар бит, олар қырғи халық. Нешік татарларда менә мындай музыканың болуы мүмкін деп әйтәләр. Мәйтен менә біз деп Сәйдәш Гарифуллинның музыкасына, аның татар халық көйләренең, Салих Сәйдәшевнең көйләренең интерпретациясын тыңлатканнан соң, мин аларга татар халкының килеп чыгышы турында әле бер ярты сәгать машинада сөйләп барга мәҗбүр булдым. Ягъни музыка халық күңеленең ни дәрәҗәдә матурлыгын күрсәтә торган иң зур кешеләрнең берсе. Һәм шушы көчне матур итә белүче музыкант ул әлбәттә Сәйдәш Гарифуллин. Гаҗәеп шәхес ул. Бер караганда гади дә, бер караганда катлаулы да, һәм бик киң кырлы. Нинди генә мәсьәлә белән сүз башласаң да, аның һәрбер мәсьәләгә кушылырга сүзе бар, әйтер фикере бар. Кай вакытта уйлап куясың, бу кеше кая өлгерә, ничек өлгерә, никадәр шулай күп белә икән дип. Аннан соң мен якташ икәнде күптән түлгәнә берничә ел элек кенә белдем әле. Без якташлар да икәнбез дә. Ләкин мин аны шушы матур язмалары белән беләм. Аннан соң аның бит язмалары чит илдә эшләп кайткач, аның язмаларын эшли башладылар бездә. Аннан соң бер ни чыкты бит аны Сәйдәштән Сәйдәшкә дигән. Шул вакытта әле мин хәтерлим радиога. Бу әллә Сәйдәшләрнең туганымы, әллә аның баласымы, малайымы дип тә нәрсә генә дип сорап бетермиләр. Сораучылар кызыксынучылар күп бит инде. Ул Яхинның Сәйдәшнең әсәрләрен уйнаса да менә дигән итеп, күзәгеңә үтәрлек итеп, күңелеңнең түренә илтеп куярлык итеп уйный белә ул. Һәрбер баянчының үзенең бер почеркы бар бит. Һәрбер аккордеоны белән уйнаганда аның да үзенә генә хас бер почеркы бар шушындый. Ул бит чит илдә чыгып, күп чыгыш ясаган кеше, чит илдә чыгып баскан халык алдында шушы үзебезнең татар музыкасын яңгыраткан кеше, уйнап күрсәтеп яңгыраткан кеше, менә ул шушы яктан да үзенең шушы һөнәре белән, шушы осталыгы белән, шушы артистлыгы белән күп эз калдырган кеше. Төркияләрдә, башка мөселман илләрендә дә. Менә шушы якта мин аны оригинал кешеләрнең берсе дип саныйм, акыллы кешеләрнең берсе дип саныйм. Һәм татар милли музыкасын үстерүдә шушы башкаручанлыгы белән, акыллы булуы белән, бик матур итеп уйнап бирә белүе белән шактый тирән эз калдырган кеше дим мин аны.
подвижный мальчик, там, любил на голове стоять, кувыркался. Мама решила отдать меня в гимнастику. Дворовые ребята, они относились к нам с уважением, потому что занимались спортом, а не спортсменов уважали. Ты выходишь, а у тебя стадион зрителей 40 тысяч человек. Колизей, и мы выиграли там, я помню, вот стоял, у меня прям такое ощущение, что я сейчас залечу, наверное.